4 сәгатьлек психологик тест, спорт нормативлары. Казанда оборона министрлыгының югары уку йортларына керергә теләүчеләрнең сынаулары бара. Гадәти булмаган имтиханнар турында киләсе сюжетта. Гәүдәне йөз тотып, турникта кимендә 20 тапкыр күтәрелергә кирәк. Хәрби уку йортларына укырга керергә теләүчеләргә таләпләр каты. Кагыйдәләрне илнең оборона министрлыгы билгеләгән. В процессе обучения у меня... Башлангыч сыйныфта кадет мәктәбендә укыдым, өйрәндем. Бу эшне дәвам итәргә булдым. Булачак танкистлар, элемтәчеләр, десантчылар хәрби училищега керү өчен имтиханнарда күп балл җыюдан тыш физик яктан да яхшы әзерлектә булырга тиешләр. Моңа кадәр спорт нормативларын уку йортларының үзләрендә тапшыралар иде. Ковид үзгәрешләр керткән. Было принято решение выездными комиссиями. Күчмә комиссияләр тарафыннан имтиханнарны урыннарда кабул итү турында карар кабул ителде. Татарстаннан 1000 егет һәм кыз барлык төрдәге, шулай ук аерым төр гаскәрләрнең 35 хәрби оешмасына сайлап алына. Арада 150 яшь армияче дә бар. Я собираюсь поступать в Рязанское гвардейское высшее-воздушное десантно-командное училище. Мин Рязан десант училищесына укырга керергә булдым. Безнең гаиләдә ул абруйлы. Абыем шунда укыды. Конкурстан узучыларны кабул итү 21 июльдә башлана. Сүз уңаеннан физик сынаулардан тыш абитуриентларны психологик яктан да сыныйлар. Берничә сәгать эчендә якынча 1000 төрле сорауга җавап бирергә кирәк. Азилә Батырханова, Вадим Струминский, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.